TMTV. Исәмсез Татнус ТВ телеканалын яратып караучы тамашачылар. Сезнең белән мин Ранил Нуриев, димәк телеканалының төп хит парады музыкаль биеклекне башлыйбыз. Еш кына без башка кешеләргә юк дип әйтә алмыйбыз. Башкалар өчен үзебезнең вакытыбызны һәм көчебезне корбан итәбез. Резидентларыбыз юк дип әйтә аламын. Бүгенге тапшыруда шуны ачыкларбыз. Киттек. Тапшыруыбыз резидентлары алышынса да, кагыйдәләребез шул ук дуслар, бу урында бер җырчыбыз белән сау булашырга тиешбез. Әлеге җырны соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Хит парадыбызда премьера каршы алабыз дуслар. Эстрадабызның тагын бер җырчысы музыкаль биеклек өчен көрәшкә кушыла. Аны котлыйбыз һәм сүзне үзенә бирәбез. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен сине көтеп үксеп елап юшләнгән мамык мендәрен сизәсеңме синсез йөрәгемнең дәрләп түгел баскып януын бәрәхәтен күрми бу дөньяда бу тормышта синсез калынмам безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда. Ишетәсеңме тавышымны минем һәм өтемне үзмим көтәрмен синең күзләреңә генә карап әйтер сүзе калган йөрәкнең безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда. Син кайдасың хәзер мин кайда. Безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызымы гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың
Кайтасың хәзер мин кайда? Ризат Рамазанов үзенең башкаларга юк дип әйтә алмавын яшереп тормады. Кай вакыт Ризатны тормыш иптәше Зинира моның өчен ачуланып та ала икән. Үзеңнең гаиләңнең вакытын курбан итеп башкаларга булышуны дөрес санамыйм. Бөтен кешегә дә ярдәм итеп бетереп булмый ди Зинира. Тик сәламәтлек белән бәйле очракта Рамазановлар икесе дә һәр вакыт ярдәм итәргә тырыша икән. TMTV Production төшергән бер пәп итеп үткәннән клибын бергәләп карарга тәкъдим итәм дуслар. Игътибар экраннарга. Һәм кыйммакытан бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең. Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Көнебез шулай башлана бер пәтите үпкәннән. Татар шоу-бизнесының иң көтеп алынган чараларының берсе TMTV премияләрен тапшыру тантанасы быел 21 апрельдә узачак. 3нче тапкыр үткәрелүче тантана 3нче биеклек исеме астында уза. 3. Әлеге сан тамашаны башыннан ахырына кадәр озатып барачак. Сез яраткан популяр җырлар, иң якты йолдызлар һәм әлбәттә грандиоз шоу булар барысы да TMTV премиясе. Иң яхшы урыннарга билетлар аларга ашыгыз. Хит парадыбыз дәвам итә дуслар, алдагы позиция.
Құшақлап яқыннан бәлмейм бетіңіні, еректен айырасы бұлғаш, күзгі яңғыр юа исміңіні. Әлі сен, әлі мен, әлі ikimizde мәхәббәт юлында адашқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Ашы күзлерінің де жиллері тынмады, біздің мәхәббәтінің давамы болмады. Көктем инді қазір бұлытлар таралды, біздің йөрәкләр яралы. Әлі сен, әлі мен, әлі ikimizde мәхәббәт юлында адашқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Әлі сен, әлі мен, әлі ikimizde мәхәббәт юлында адашқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Әлі сен, әлі мен, әлі ikimizde мәхәббәт юлында адашқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Әйтші язмыш бізіні айырасы бұлғаш, неге соң, неге біз қауышқан. Неге соң, неге біз қауышқан. Гомер үтә дип җырлаучы Ринат Рахматуллин үзенең башкаларга бер кайчан да юк дип әйтә алмавын белдерде. Җырчы фикеренчә, ярдәм итә алганда башкаларның йомышыннан баш тартмаска кирәк. Ринат әфәнде шулай ук ярдәмне ничек сорауларына да игътибар итә икән. Кешенең мәгънәле, әдәпле булуын күзеннән үк аңлап була. Әгәр дә мин кешеләргә карыйм һәм аңа ышаныч барлыкка килә икән, аңа юк дип әйтмим дип сөйләде ул. TMTV Production коллективы төшергән әлеге клипны бергәләп карарга тәкъдим итәм, дуслар. Yerim uylanır, küpme sular akkan ikendi. Mine yazmış, kayda yırtmadı, tırmış yolların üzü ütsen edip. Üte gımır, gımır üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların, Tırlısından indi sütem. Üte gımır, gımır üte,
Тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Бала чагым калды, яшьлек үтте. Борылып карыйм, алар инде артта. Җир йөзендә яшәгән һәрбер җан искә төшерәдер барсыны бу хакта. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Туктап тора алмый, үкенмим мин үткән юлыма. Еллар үтә, гомерләр кыскара, алдагысы бары Ходай кулында. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Илмир Нагыймов күпчелек очракта юк дип өлкән кешеләргә әйтә алмыйм. Өлкәннәргә юк дип әйтү дөрес тә түгелдер. Алар безнең ярдәмгә мохтаҗ. Булдыра алганда нишләп әле ярдәм итмәскә дип белдерде җырчы. Илмир хит парадыбызда әткәемнең бәләкәй кызы клипы белән катнаша. Әлеге клипның сыйфатлы клиплар җитештерү белән аерылып торган TMTV Production төшергән. Татар эстрадасының күп йолдызларын клиплы иткән коллектив синнән дә йолдыз ясарга әзер. Хәтеремдә иркә сабый чагым, көчлеңнәреңне кочуым. Синнән яклау эзләп килгәннәрем, бар дөньяга чыкса ачуым. Бала чагым еллар агымында, җилләр кебек сизенми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Син үзеңдә сабый күңелле бит, чәчләреңә шаллар керсә дә. Балам диеп татлы күчтән әшең, йөртәсеңме һаман көсәңдә.
ошыта хәзер инде насыйп унык сөяргә бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтекәем синең бәләкәй кызым бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтекәем синең бәләкәй кызым әтекәем синең бәләкәй Илдар Әхмәтов шулай ук үзенең башкаларга күп очракта юк дип әйтә алмавын белдерде. Минем хылкым йомшак, кайвакыт таныш булган кешеләргә дә ярдәм итәм. Үземнең вакытымны, көчемне югалтуымны аңласам да кешене авыр хәлдә калдыра алмыйм дип сөйләде җырчы. Яхшы күңелле Илдар Әхмәтовның җыры да бүгенге сөйләшкән темага туры килә. Синең өчен барысына да әзер дип җырлый ул. Карыйбыз дуслар. Сиңа бүләк итәм, син дигәндә әзер барысына, алларыңа басып күзеңә кара, яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, yüzgən kebek bulıyk kimədə, məxəbəttən bəxit taşıb dursun, ömür gözü bizgə jitsə də, sinin üçün nazlar taşı janda, menib gidəm biye gürlərgə, ömür boyu seni yaratırğa, söz birəmin şaşıb siyərgə, barlap barıq ömür yılğasında, yüzgən kebek bulayk kimədə, məxəbəttən bəxit taşıb dursun, ömür gözü bizgə jitsə də. Canım sine bikte, süyü dingizinde yüzük
ikimiz yüreklerde birge kuşuldular. Balkıp dura bizning yüzümüz, parlap barib gönül yılgasında yüzügen kibik bul ikimede. Mehabetten bexit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Parlap barib ömür yılgasında yüzügen kibik bul ikimede. Mehabetten bexit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Mehabetten bexit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Ömür gözü bizge jitse de. Юкның башы авыртмый дисәләр дә, кешеләргә күп очракта юк дип әйтә алмыйм. Еш кына шуның аркасында кыенлыклар очрый, күп вакыт югала. Әмма мин аны югала дип санамыйм. Чөнки бер уйласаң, кешеләргә ярдәм итү бәхет дип сөйләде Рөстәм Асаев. 7 юл чатында җыры музыкаль биеклек хит парадында үзенең лаеклы орнын тапты. Ә сез, дуслар, телевизор каршына уңайлырак итеп утырыгыз. Хәзер ул клипны бергәләп карыйбыз. Қалдым мен 7 юл шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат янында 7 ят, саласың сен мені ялқанға. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 қат 7 ят, барында юк исә аңлар шак. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шак. 7 юл чатында югалдым, 7 юл чатында уйландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймады. Şatında bir üzüm, sözüme yalganmay hiç sözüm. Yaratmayım, öttü deyip kabatlayım, ya Xuday canıma bir tüzüm. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen milan 7 yat, azgına akılım juymadım. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen milan
жидият, азғына вақылын жуймадың. Жидию, жиди қап сен миңа жидият, азғына вақылын жуймадың. Азғына вақылын жуймадың. Е Құдай, жаныма бер түзім. Айгүл Рахимова юк дип әйтергә өйрәнергә кирәк дигән фикердә. Җырчы белдерүенчә, юк дию тормышны җиңеләйтә. Үзеңнең вакытыңны, көчеңне корбан итү бөтен очракта да дөрес түгел. Хәзерге заманда бит кешеләр бер-берсен кулланырга гына тора дип белдерде Айгөл. Син янымда булганда җыры белән Айгөл музыкаль биеклек өчен көрәшүен дәвам итә. Бу атнада җырчы 3нче урында каршы алабыз. Мәхәббәттә сөюсез назлы Кал сөюләрең ихлас булса Кал минем янымда Сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда Син янымда булганда Хәмдүнә Тимергалиеваның төп сыйфаты турысын әйтү. Шуңа күрә ул теләге һәм вакыты булмаса, бер дә курыкмыйча юк дип әйтә ала. Хәмдүнә Тимергалиеваның бу гадәтен белгән кешеләр аңа үпкәләми, чөнки кирәк чакта җырчының ярдәм кулын сузасын алар бик яхшы белә. Ә хәзер җырчы башкаруында Хыянәт җырын тыңлап китик. Бүген татар эстрадасының легендасы Хәмдүнә Тимергалиева хит-парадыбызның 2нче урынында.
кересің таңарда Хыянет башысы жаннарда Таптадың сап сүйі Хисләрін Ишләдің Сиргәм ишләдің Балбалар некілі таңнарда Bir кем юк хәлемне аңларға Уйнақлап жел керді варағым Нида ватомимсың ярама Әйттің бит үкену сүзләрін Нәфрәттән яш толы күзләрін Ишермим мен сені ғүмірге Жансам да, қалсам да күмірге Балбалар некілі таңнарда Bir кем юк хәлемне аңларға Уйнақлап жел керді варағым Нида ватомимсың ярама İpekler yapışmay Üzülüp sigenler yalgışmay Vakıdesin üzgenler kavuşmay Müğitten sinem yazmışlar Balbılar nekili tağnarda Bir kim yok halimni аңларға Уйнақлап жел керді варағым Нида ватомимсың ярама Ватомимсың ярама Филюс Кахиров хит парадыбызда Шул карашың исемле җыры белән катнаша. Филюс йылдызлыгы буенча шаян. Шаяннар якын кешеләренә, дусларына, туганнарына һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Филюс тә башкаларга юк дип әйтмәскә тырыша. Сүзне аның үзенә бирик. Каршы алыгыз дуслар, музыкаль биеклекнең абсолют лидеры Филюс Кахиров. Нишләтим соң йөрәгемне Сине ярата инде Янса яна, көйсә
dünya Sin dip janada indi Yaratasam da gümekte Yaratmışsın da gümük Kayşağında hislerimden yürüsün kebek gülüm Gurur bularımın kebekte Yalınmaz mında kebek Şul paraşımны Bulmay şul күрмей түзеп Яратасам да кебекте Яратмыйсың да кебек Кайшағында hislerimden yürüsün kebek gülüm Şul paraşım Akılımdan yazdırar Yalındırıp yerüleri Yüreğimni yandırar Onu diysem unuturmam Yaratsam yaratırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Unut diysem unuturmam Yaratsam yaratırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırmam Jır bilen Шуның белән Татмус ТВ телеканалының төп хит парады музыкаль бейеклек тәмам. Сезгә күтәренке кәеф теләп, мин Ранил Нуриев бүгенгә саубулашам. Ямлы язлар барыбыз өчен дә хәерле булсын. Бер-беребезгә игътибарлы булып, ярдәм итешеп яшик. Пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.